Пирамбарбис саляллах алейхи ва салям айтта, «Иза самиғтуму л-муэззина, фа куулу мислама якул». Агар азан айтканын іштас икан, анын артыннан қабадлағыз. «Сум ма саллю алей». Пирамбарбис саляллах алейхи ва салям айтта, «Шуннан су салават айтагыз». «Шуннан су салават айтагыз». салават? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim ila akhri akhra gadab. Көп кеше э муаззин азан айтып өтергәч азаннан соң укыла торган дуаны укы, ягъни Аллахумма робби хазихи дагва. Ләкин бу дуаны укыганчы беренче димәк пәйгамбәрбезгә салават әйтергә кирәк. Беренче пәйгамбәрбезгә салават әйтергә кирәк. Фа иннаху ман салля алайя ашран әгі, пиғамбарыбыз айта әгер миңа салауат айтасыз екен дей кім миңа бір салауат айта дей аллах аңа он тапқыр рахмат айтачак сумма сәлуллаха лиәл уәсиләтә шуннан миңа яғни миңа салауат айтқаннан миңа аллахтан уәсилә сұрағыз дейді уәсилә Нашушу дғану кудырдин дға, Аллаху ма Раби хазихи дагуа, ам ахра галар. Фа иннаху манзинатун фил джаннати ла танбаги илла лигабдин мин гибадиллах. Дарысын, айтканда, бу васили Аллах куларының бирсанагина булашақ джаннаттаги урын. Ва арджу ан акуна ана хуа. Хаммин нақ. Хәм мин ул нәкъ шу кул булырмын дип мәтләнәм диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам. Фәмән саала лиял василата хәллат алейхи шәфаату. Хәм Аллаһтан минем өчен бу урынны сораган кеше, ягъни васила дип аталган урынны минем шәфаатымны алар. Минем шәфаатымны алар иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам.